Şükür elimin kükler tarafından kişiydi şeyde yaratılgan. Kişilik dünyasına milletimnin yüzü başı Tatar kızı olup gelgen. Tatar kızı. Bu isimde köp bir olsun, köp bir sır. Neşke dilimin suğa sıklanıp bakçılık. Akıl falım bit kilişe, bu bit tatlı bir yesin. Tatar kızı, milletimden taplanmagan kızgısı. Ертең тұрсам, бар жиһанға құяш тула. Бүтін дүния нұрға малған кебек болған. Тирә-якта шундый да бер рәхәт тынлык. Бу дөньяның бар мәхшәрен онытырлык. Хәйран калам, нинди матур бу дөньяла. Мондай гүзәллекләр тагы ние? Кайда бар? Татар кызы бәйгесінде bu yıl 14-нче тапкыр Казан Мәгариф идарәсе тарафынан үткәрелә. Мәгариф идарәсе үткәрә инде аны. Аның максаты мәктәптә укучы балаларны үзебезнең халкыбызның традицияларына якынайту, телебезне үстерүгә якынайту. Балаларда милли үзаң формалаштыру максаты белән үткәрелә. Кызлар, әйдәгез әле, күңелләшеп уйнап алыйк. Әйдәгез, нинди уйныйбыз? Әйдәгез капкал уйнayыйк. Әйдәгез! Казан шәһәренең Совет районы 171-нче мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Гатиятуллина Индира татар кызы 2003 Күчмә ташны тапшыру өчен сәхнәгә Татар кызы 2012 Киров районы кызы Кадырова Йылдыз чакырыла. Татар кызы 2012 күчмә ташны тапшырачак. Индира Гатиятуллина сезнең кайнар эшләр